Üstümde selam birer karirtene, üstümde sıyıklarımdan bir kalim. Фәнни җыен беренче тапкыр җыр җырлап башланды. Тарих институтының залында моңа кадәр мондай конференция узганы булмагандыр. Фирдус Темаев милли патриотик композициясен башкара. Җыр белән милли рухны күтәргәннән соң тарихи аңга чират җитте. Тәкъдим ителгән китап Мишерада татар князьләре чоры дип атала. Тарихчылар 15 гасырдан 17 йөзгә кадәр Мишер аксөякләрен һәм шул чорда яшәгән хезмәтче татарларны өйрәнгән. Яшь галим Максум Акчурин сөйләвенчә, озак еллар дәвамында алар бу теманы тикшергән. Вот эта область историческая Мишера, это на самом деле она не очень большая, на стыке Рязанской области, Мордовии и Нижегородской области. Но большая часть, наверное, все-таки это Мордовия. Им не хватало, кстати, и земли там. В общем, по многим причинам они все дальше и дальше расселялись. Все Закамье. Вот. И часть пошла и на юг, там Тамбовская область. Многие основали деревни там в Астраханской области. Ну, в общем, вот это вот переселение было массовое. Гасыр вакытында милләт бүгенге көндә төшенгән милләт формалашу вакытында аларның бик актив роль уйнаганлыгы, менә Казан татарлары белән берләшеп, Идел Урал татарларының инде нәкъ менә асылын барлыкка китергәндә алар төп рольләрнең берсен уйнаучылардан дип әйтергә кирәк. Бу китапта бик күп яңа документлар бар, шулар нигезендә язылган ул. Шин күңелдән әйтәләр, менә без Пензада торганда үзебезне татар дип әйтәдер ди, беләдер ди. Гыгырылданып, сөйләшеп йөридер ди. Казанга килгәч, без Мишер икәнен белдек ди. Мишер темасын куертырга яраталар ди галим Раил Фәхретдинов. Шуның бер мисалы күрше республикада Башкортстан мишәрләре дип аталган китап дөнья күрде. Соңрак мишәр мәдәнияте үзәге дә ачылды. Когда я узнал, с печалью узнал о том, что в соседней республике идет попытка выделения самостоятельного мишарского этноса, каковым они себя никогда не называют. Это очень печальное событие. Мы, конечно же, не просто должны об этом говорить, мы должны каким-то образом разработать новую модель, разработать парадигму новую, этностроительство, нациестроительство. Мишер төбәгеннән, ләкин татарның бердәм булуын алга сөрүче Фирдус Темаевны хәзер Башкортстанда концертлары өзелде. 80 концерт отменялся ителде, октябрьдә генә кертәләр дигән сүз ишетелде. Ну, белмим, ансын әйтә алмыйм. Мин бит политик кеше түгел җәмәгать. Ey tatarlar, tatarlar, иманлы жаннар. Ахырдан фәнни җыен концерт тамаша белән тәмамланды. Галимнәргә булышады булса кирәк, телефонга төшереп, үзләре дә җырчыга кушылдылар. Айза Шаймарданов, Татарлар, Казан.